кайда гына татар яшәсә дә, Россиянең кайсы төбәгендә яшәсә дә, ялмыйча үзен татар икәнен әйтә ала. Чөнки ул чыннан да горурлык. Менә сез Башкортстан телгә алдыгыз, әмма телдән тартып алдыгыз дигәндәй, гомумән Башкортстанда безнең туган телебезне диалект итеп калдыру мәсьәләсенә матбугат чаралары менә ниндирәк позициядә торырга тиеш менә бу өлкәдә. Бу четерекле мәсьәлә инде, бу сәяси вакыйга шулай да. Бу юнәлештә эшләр алып барабыз без. Безнең бер махсус проектыбыз бар, Миллиард татар дигән. Анда татар тарихы, татар вазгыяты белән актив рәвештә кызыксынып, күп материаллар чыгалар. Хатлар йорты дигән махсус проект башлап җибәрдек без татарларны аралашу, татар телендәге открыткалар белән. Бу бик популяр юнәлеш. Хәзер бөтен дөнья татарлары бер-берсе белән аралашалар, татар телендәге открыткалар җибәреп. Менә шундый юнәлештә эшләр бара. Гомумән тарихны эзләнәбез, карыйбыз, кемнәр булган безнең бабаларыбыз, каян килгәннәр, эшләгәннәр дип. Татар бит шундый мәгърифәтле халык, алар төрки халыкларына түгел, Россиядәге гомумән бөтен Советлар Союзы территориясендәге төрки халыкларны мәгърифәт иткән халык. Иң кызык бер мизгел, менә мин үзем хаҗда булганда күргән идем, Мәккә һәм Мәдинәдә татар мәдрәсәләре булган. Хәтта безнең бабаларыбыз Казакстан гына түгел, Мәккәгә барып җитеп, гарәпләрдәге мәгърифәткә, телгә, дингә өйрәткәннәр. Мин инде Урта Азия турында, Казакстан турында, анда татар мәдрәсәләре килеп, татар байлар мәдрәсәләре салып, төрки халыкларны гыйлемле иткәннәр. Инде башка Россиядә безне әйләнә-тирәдә яшәгән халыклар, алар тулысынча безнең мәгърифәт исәбенә барып килгән халыклар. Башкортлар инде, башкортларга без бөтен нәрсәне биргәнбез. Язу, тел, әдәбият, гыйлем, әлбәттә бу ярату исәбенә, дустларча, туганнарча ярату исәбенә бирелгән. Нидер начарлык белән түгел. Әлбәттә татар халкы кадәр башкорт халкына яхшылык ясаган халык юктыр. Әдәбиятны алыйкмы, әдипләрне алыйкмы? Әлбәттә, хәзерге вакытта шулай Башкортстанда яшәгән татарлар да күпчелек вакытта миграция исәбенә татар әдәбиятына, мәдәниятенә, культурасына зур өлеш кертәләр. Әлбәттә, Башкортстанда яшәгән татарлар безнең татар халкының ул бер байлыгы. Анда иң чиста, иң милли пәрвәр татар халкы яши. Әлбәттә, менә аңлары кирәк һәм теге халык санын алып үтеп китер, ләкин без башкортлар белән туган булуыбыздан тукталмыйбыз беренчектә. Ул берникадәр теге аңлашылмаучанлык кынадыр дип уйлыйм, чөнки татар белән башкорттан да якын халык юктыр. Без бүген кызганча каршы сак белән сук кебек. Башкорт белән татар. Шундый хәлгә калдык. Бер-беребезне эзлибез, таба алмыйбыз, җылыйбыз, сыкранабыз, эзлибез, ләкин сак белән сук нәрсәгә аерылышканнар? Аллаһ теләсә аларны аерылган. Чөнки алар берсе белән берсе талашып эрешеп ятканнар, бер-берсенең кадерен белмәгән күрә. Менә кызганча каршы бүген без сак белән сук хәленә калырга мәҗбүр, ләкин без бөек халыклар бер-беребезне табарбыз, аралашу тукталмый. Менә мин үзем башкортларны күргән саен сизәм, милли яктан бездән бер-беребезгә якын халык беркемдә юк. Кардәш дип юклаган. Кардәш, тугандаш халыклар. Бәлки безнең шушы биеклегебездән, шушы затлылыгыбыздан көнләшүчеләр дә бардыр, әмма дөнья булгач ансы да була. Без инде аны аңларга да тиешбез һәм тиешле бәяне дә бирергә тиешбез. Сакыл, салкын акыл белән уйлап. Безгә дигән вакыт тәмамланды.